Исәнмесез укучылар. Бүгенге онлайн дәрестә эшпочмакның урта сызыгы һәм аның үзлеге белән танышырбыз. Билгеләмә: эшпочмакның ике ягының уртасын тоташтыручы кисемтә эшпочмакның урта сызыгы дип атала. Эшпочмакның урта сызыгы турындагы теореманы да исбатлап китик. Теорема: эшпочмакның урта сызыгы аның бер ягына параллель һәм шул якның яртысына тигез. Әлеге теореманың исбатлавы белән дә танышык. Теореманы исбатлау өчен ирекле АБЦ эшпочмагын карыйк. Теореманың шарты буенча МНның урта сызык икәнлеге бирелгән. МНның АЦга параллель һәм МНның АЦның яртысына тигез икәнлеген исбатларга кирәк. Исбатлау өчен АБЦ һәм МБН эшпочмакларын карыйк. Бу ике эшпочмак охшаш. Беренчедән, Б почмагы уртак. Һәм икенчедән, М ноктасы АБның яртысы булганлыктан АМ МБга тигез, БН НЦга тигез, чөнки N BC ягының уртасы, ягъни МН урта сызык. Шушыннан чыгып, БМның АБга чагыштырмасы, БНның BCга чагыштырмасы 2-дән 1-гә тигез икәнлеге килеп чыга. Ягъни МБ ягы АБ ягыннан 2 тапкырга кечерәк, яки киресенчә АБ ягы МБ ягыннан 2 тапкырга зуррак дип әйтергә мөмкин. Аналогик рәвештә BC ягы БН ягыннан 2 тапкырга зур икәнлеге килеп чыга. Демәк, эшпочмаклар охшашлыгының икенче билгесе буенча бу ике эшпочмакны охшаш дип әйтә алабыз. Охшаш эшпочмакларда тиңдәшле почмаклар тигез була. 1 һәм 2 почмакларын карыйк. 1 һәм 2 почмаклары алар тигез. Шушы 1 һәм 2 почмакларының тигезлегеннән МНның АЦга параллель икәнлеген әйтә алабыз. Чөнки 1 һәм 2 почмаклары АЦ һәм МН турыларын АБ кесүчесе белән кискәндә барлыкка килгән тиңдәш почмаклар. Демәк, 1 һәм 2 почмаклары тиңдәш почмаклар буларак тигез. Ягъни тиңдәш почмаклар тигез булса, АЦ һәм МН параллель була дигән сүз. Икенчедән, БМның АБга, БНның BCга чагыштырмалары 2-дән 1-гә тигез булганлыктан, эшпочмакның 3-нче ягы МНның АЦга чагыштырмасы шулай ук 2-гә 1 чагыштырмасында була. Бу тигезлектән МНның АЦның яртысына тигез икәнлеге килеп чыга. Теорема исбатланды. Дәресебезнең теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашканчыга кадәр.